Кайын япрагы турагында Мостай Кәрим. Ер шарының картыгына караһаң яхшы гына. Башкортстан шул картала бер япрак саклыгына. Әйе, япрак. Ак кайындың бер япрагы нибары. Кайыны бөек Рәсәй. Шундый яшел, югары. Картыга карап, еремде бер япрак саклы, тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башкортстаным, илем. Бер сигең яйык ярында, ык буенда бер сигең. Бөркет канатын талдырыр, сал тауларың бар һинең. Һиндә тормыштың көрлеге, дөньялар именлеге. Һиндә тауҙар ғорурлығы, далалар иркенлеге. Һыуҙарың көмөш, тупрағың торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан ҡиммәтле, бәхетле халҡың һинең.